Якыннар. Ошбу сүздә күпме җылылык һәм сөю качырылган соң. Тапшыруыбызга гел якыннарын котлап хатлар язалар. Бүген менә почтабызга килгән тагын берсен укып китәм. Пенза өлкәсе Татар Кынады авылында туып үскән. Бүгенге көндә Курмаевка авылында гомер кичерүче Шафеева Румия Мәин кызы 3 апрель көнне матур туган көнен каршылый. Аңа 59 яшь тула, дип башлана әлеге котлау хаты. Аны тормыш иптәше Равил, улы Радик, кызы Лилия, кияве Марат, оныклары Айрат һәм Азалия котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Ничә еллар элек бер-беребезне табып, матур гаилә корган идек җаным. Бу мизгелдән алып инде бер гомерлек вакыт узды. Шушы татлы мәхәббәттә икебезне дә сөендереп, бер артлы 2 энҗедәй балаларыбыз туды. Гомер барышында төрле хәлләр булды. Яшь гаилә буларак авырлыклар да кичердек, ләкин барыбер бергә булгач җиңелрәк кадерлем дип минем күңелне күтәрде. 15 елдан артык Кузнец шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында хезмәт куйдың. Гомумән, эш сөючән буларак бер эштән дә баш тартмадың. Һәм бу матур сыйфатыңны балаларыңда да тәрбияли алдың. 2 балабыз да бик сабыр булып үстеләр. Хәзер инде әби-бабай булып та матур көн күрәбез. Кадерлем, киләчәгебез үткәнебез шикелле үк матур булсын. Гомеребез тигез, күркәм узсын. Яраткан тормыш иптәшем каршылый туган көнен. Минем бәхеткә дөньяга зарыгып килгән көнем. Бәхетле дә мине иттең, бирдең иң олы бүләк. Әти шатлыгын татыдым, сиңа миннән бар теләк. Теләгем шатлыклы булып тату гына яшиек. Без бит әле картлар түгел, яшеннәрдә яшниек. Сөекле һәм яраткан әниебез. Син үзең дә гомерең буе хезмәтле сөеп, бүген дә тормышны яратып яшисең. Киң күңеллелегең өчен сине авылдашларыбыз да хөрмәт итәләр. Бүгенгесе көндә дә син авылыбызның хөрмәтле хатын-кызы. Син моңа бик тә лаек. Әниебез бик кунакчыл, аш-су ягына да бик уңган. Шуңа күрә аның табыны гел ризыктан сыгыла. Кергән бер кешене дә ул сыйламый җибәрми. Кадерлебез, ихластан сине шушы матур юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Алда да әти белән бер-берегезгә терәк булып, бала аныкларыгызга үрнәк күрсәтеп, озын-узак яшәсәгез иде. Без сезне нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Якты йөзле, тәмле сүзле, газизлардан газиз әниебез. Мең рәхмәтләр укып сиңа озын гомер, саулык телибез. Әле тагын бик күп еллар дәртле типсен кайнар йөрәгең. Бәхетле бул әни, рәхәт яшә, шитләп бетсен кайгы борчулар. Гел шатлыклар гына алып килсен, һәр туачак матур алтаңнар. Сәламәтлек сине ташламасын, болыт капламасын көннәрне. Яшә әни бик озак шатлык белән, син бит безгә бик тә кадерле. Хөрмәтле Румия Мәиновна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yarları gül bakşa, mühabbet koyaşı çıksa, çiçekler yüzün aşa, söyu bakşasında, nazlı roza gülüm, koyda koylarda yürsem de senin yanında, güngelen, ak rozalar, saf hisler, kızılları, mühabbet, bulganın ışın yanımda, şeşke gülüm, min rəhmət. Ak rozalar, saf hisler, kızılları, mühabbet, bulganın ışın yanımda, şeşke gülüm, min rəhmət.
başkalarga yaratam o'zingni ko'rib tursin ko'zlarim ay quyosh yuzlaringni oq rozalar sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat oq rozalar sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat Bizning turmush dengiz, yorlar gül bokşa Muhabbet quyoshi chiqsa, shashaklar yuzin osha Suyu bokshasında, nozli roza gulim Qo'yda qo'ylarda yursam da sening yonda ko'nglim Oq rozalar, sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat oq rozalar sof hislar qizillari muhabbat bulganing uchun yonimda shashka gulim ming rahmat bulganing uchun yonimda shashka